Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Россиянең һәм Татарстан Республикасының халык артисты Вера Минкинаны искә алабыз. Авырлыкларны җиңдем, яшенне чыгармадым, кешегә сиздермәдем, әшәкелек эшләмәдем. Менә шуңа күрә халкым да ярата, шуңа күрә Аллаһ Таала да ярата. Башкортстандагы Бәдән ни дәшә проектында эпидемиолог Азат Мөхәммәтҗанов. Бик матур безнең халык, күп сораулар бирделәр. Мин бу очрашуларны канәгатьмен. Төмәндә татар бизәкләре дигән тур эшли. Родилась идея назвать это ожерельем. Знаете, как будто бы на ниточку истории нанизываешь один драгоценный камень, другой. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. 2007 елның 22 апрелендә икенче халыкара 7 йолдыз татар җыры фестивале гөрләп узды да халык күңеленә кереп тарихка теркәлде. Шагыйрь Илдар Юзеевның шундый шигъри юллары бар. Көндә барыр идем кинога, роль бирсәләр әгәр Вера Минкинага ди ул. Ул чыннан да киң планлы, күп кырлы актриса иде. Яшь кызларны да, малайларны да, урта яшьтәге ханымнарны да, карчыкларны да ышандырырлык итеп җиренә җиткереп уйный иде ул. 90 яшенә кадәр театр сәхнәсеннән тамашачыларын сөендерде. Бу көннәрдә Россиянең һәм Татарстан Республикасының халык артисты Вера Минкинага 105 ел. Шәхесләр сәхифәсендә яраткан артистыбызны искә алырбыз. Бозга тиенне син ташладыңмы дейсіз? Allah! Gıdaşınlığına karşı taşlagan idim. Taşlagan idim. Халкыбызның сөекле артисты Вера Минкина да искиткеч ышандыру көче була. Театр тәнкыйтьчесе Илтани Илялова аның әбиләрен айруча нык яратуын әйтә. Алар арасында колакка катырак, тик үзенә кирәктә барысында ишетә торган хәйләкәр карчыклар бар. Икенчеләре өздереп бии, җырлый. Гомумән Вера Минкина гади сыер савучыны да, шул ук вакытта зыялы, укымышлы ханымны да яхшы уйный. Федор, нишләп әле сез Ильич янында булмый башладыгыз? Вера Минкина Татарстанның Чистай районы Бахта авылында гади гаиләдә үскән. 6 баланың иң олысы. Әтисе аны көн сайын иртән от белән күрше авылга мәктәпкә йөрткән. Тик кызга 14 яшь булганда фаҗигале рәвештә вафат була. Әнисе көне-төне эшләп, балаларын ким-хур итмичә үстерә. Вера Минкина горурлыгы бишле билгеләренә генә укый, мәктәптә җырлый, бии, шигырьләр сөйли. Мәктәп елларында аңа инде сәхнәгә чыгара туры килә. Алар банкрот спектаклен куялар Галискар Камалның һәм уланда төп рольне Гөлҗиһан уйный. Шул көннән башлап авылларында аңа менә безнең артистка ди башлыйлар. Ул гаҗәеп менә шул бала чактан инде үзенең таланты белән балкыган һәм шуны үзенә максат итеп куйган. Казанга театр техникумына укырга кергән вакытта аңа син бигрәк кечкенә бит диләр. Шунда ул бер дә уялмыйча, үсәм әле мин абый дип җавап бирә. Һәм чынлап та халыкның яраткан артисты булып үсә. Бик күп эшләдем инде, Аллаһка шөкер. Эшли, народный ресурслар алдым. Бер авыл кызы бит инде мин, бер уйлаганда шулай бит. Ну, менә үзем дә сәхнәне бик яраттым. Артистка булырга теләгем дә бик зур иде. Аны да ниндидер бер табигать кушкан буенча китүем булгандыр дип, гел шулай итеп исәплим инде мин үземчә. Менә шулай итеп халкым да яратты, Аллаһка шөкер. Вера апа үзе бер чырул. Ул сәхнәгә чыкканда бөтен инде театр, бөтен сәхнә янып тора. Ул шундый дәртле иде. Ул чын менә театр өчен туган кеше кебек иде менә. Әйтерсең дә инде бүтән сәхнәдә беркем дә юк кебек менә, ул гына сәхнәдә. Бөтен нине спектакльне тутыра иде. Һәрбер ролен менә җиренә җиткереп уйный торган иде. Менә ниндидер анарда көчле энергетика, шул кадәр оста иттереп, төгәл әйтә иде һәрбер җөмләсен сәхнәдә. Менә ул үзенә күрә бер мәктәп иде. Башта республиканың күчмә театрында эшли, ә инде 1952 елдан алып гомеренең соңгы көннәренә кадәр Галиәскәр Камал театрында. Ул киң диапазонлы артист була. Миңнекамалдагы кебек драматик рольләрдә, беренче театрдагы кебек комедияләрдә дә рәхәтләнеп уйный. Инде Хәбиб Рахман. Бар инде Хәбиб Рахман.
Вера Минкина театрда йөзләгән роль генә уйнап калмаган. Ул әле кинога да төшә. Совет чорында Гариф Ахуновның «Хәзинә» әсәре буенча куелган «Хәзинә» фильмында һәм Зифаның оныгы Ришат дигән фильмда катнаша. Марсель абый аны кояшлы артистка дигәне бар иде. Һәм Григорий Кияүләрендәге Палай образы өчен улаңа аерым рәхмәт укый. Гәрчә ул бөтен ролендә дә оста. Кичкенәме, зурмы, Островский әсәреме ул, чит ил классикасымы ул, бүгенге көнме ул. Малайларыннан башлап, менә Зәңгәршәлдә ул малай булып уйный, сәхнә артыннан абыстайлар дигән тавышы ишетелүгә тамашачы кул чаба башлый. Менә халык аны шул хәтле ярата. Ни өчен дисәң, менә шушы табигый, гаҗәеп талант аркасында, тормышчан булу аркасында. Яучылап эше булмый, кызны яучылап алырга кирәк. Ай килдек, без. Илләрне кишеп килдек без. Бу кадрлар Вера Минкинаның 85 яшьлек юбилееннан. Григорий Кияүләрендәге Палыйны 90 яшендә дә уйный ул. Бу яшьтә дә сәхнә тутарлык артистлар сирәк. Сәләмәт булды ул бик. Бер кашын авыруны белмәде, үзе дә шулай дип әйтә иде. Бизәнүләрне дә онытмыйм әле, мин 90да булсам да ди торган иде. Кызым шәшемне дә бүзәрәләп китә минем ди торган иде. Менә ул чын хатын кыз, пөхтә, җиннак. Бер нинди артык сүз сөйләмәс, бер кем белән тавышланмас, гайбәт сөйләмәс. Бик игътибарлы иде. Ул бер вакытта да бер нәрсә сорамыйдыр, бер вакытта да бер кешене бер вакытта да кимсетмидер. Гастрольләр вакытында Вера апа һәр вакытта мине Нурулина белән төшерегез бүлмәгә. Без аның белән айлар буе торганыбыз бар бер бүлмәдә. Чөнки мин аның холкын, гадәтен белә идем. Тыныч кына аның янында үзеңне сабыргыда тотырга кирәк, чөнки аның холкы үзенә күрә кызып китә торган моментлары да бар. Ләкин кирәкмәгәнгә түгел, кирәк вакытта үз сүзен әйтә торган артистка. Ләкин миңа Вера апа белән бик җиңел иде. Ул инде һаман шул туганым, кемне күрсә шуңа бәйләнә. Соң теле теше тимәгән кешесе юк. Шуңа күрә кибеп кырып беткәндә. Вера апа кебек артистлар бик сагындыра. Ул аңардагы менә тышкы кыяфәтеннән ул шундый тыныч кына кеше булса да, эчендә ул бөтен нәрсәгә янып кия икәнлек барыбер күренә иде. Ул яшьләрне бик ярата иде. Безне ул һәрвакыт шундый матур итеп, менә булай сөеп кенә торды. Татар хатын-кызларында булган барлык сыйфатлар да хас аңа. Тик хатын-кыз бәхете генә озак булмый. Шаян, җитез, курчак кебек балкып торган кызга гашыклар күп була. Ул мәхәббәтен театр техникумында укуын тәмамлап, күчмә театрга килгәч таба. Үзеннән шактый өлкән булган күренекле режиссер, театрның сәнгать җитәкчесе, артист та, кирәк чакта драматург та булган Әсгать Мәҗидов дигән безнең күренекле шәхес, ул аңа хатлар яза. Мин сиңа гашык, акыллым кечкенәм, әгәр дә мине бик өлкәнгә санамасаң, дип менә шулай миңа кияүгә чык дип хатлар аша ул аңа белдерә үзенең мәхәббәтен. Вера апа риза була. Алар өйләнешеп бик бәхетле яшиләр, тик 8 ел гына торып калалар. Әсгать Мәҗитовның йөрәк авыруы була һәм иртәге чәй вакытында кинәт йөрәге туктый. Вера Минкина 28 яшендә 3 һәм 7 яшьлек 2 бала белән кала. Ул вакытта әнисе дә урын өстендә, 2 сеңлесе әле мәктәптә укый, бөтен көчен җыйнап, барысын да кеше итә ул. Авырлыкларны җиңдем, яшемне чыгармадым, кешегә сиздермәдем, әшәкелек эшләмәдем. Менә шуңа күрә халкым да ярата, шуңа күрә Аллаһ Таала да ярата. Бик зур ярдәм итә. Аның белән бер әңгәмә кырган чак бар иде. Һәм мин ул мәкаләне шулай дип атадым да. Мин оптимист, еласам да төнлә елыйм дип әйме. Шулай әйткәне бар иде. Бабушка была очень жизнерадостным человеком, оптимистичным. У нее было прекрасное чувство юмора. Также она любила природу, любила гулять на набережной Волги и также в этом садике. У нее был очень заразительный, задорный смех.
И он передавался на других людей. Она прям распространяла вот это вот хорошее настроение и обаяние. Поэтому мы очень любили с ней общаться, приходить к ней в гости. Әлеге бакчада көн сайын йөреп керергә яраткан ул. Күнегеләр дә ясый торган булган. Бүген без Вера Минкинаның Марсель исемле улының балалары Руслан һәм Вера белән күрештек. Алар әбиләре турында хатирәләре белән бүлеште. Впечатления, ассоциации у внуков, да, с бабушками какие? Это пирожки, да, что-то такое. Вот у нас с бабулей было то, что домашняя лапша очень вкусная. Потом кыстыбы, очень вкусная жареная картошечка. И вот такое блюдо с тех пор я, в принципе, и не ел никогда, хотя оно очень простое, не до конца доваренное, такое смятку яйцо и с батоном. Туда макаешь батон, и вот это прям было вообще самое такое в детстве блюдо тоже. Также она очень любила дачу, природу, Волгу, мы туда ездили, вот это, похоже, передалось по наследству. У нее была очень великолепная осанка. Даже в преклонном возрасте, когда ей было и 80, и 85 лет, она сидела так прямо, как будто бы танцовщица и балерина. У нее был талант импровизации не только в театре, но и в жизни. Когда я была маленькая, я очень любила у нее ночевать. И она рассказывала мне всегда сказки, и вот как будто бы она их прям вот придумывала тут же, вот прям импровизированно. И всегда в этих сказках и сюжетах присутствовали кони, лошади. И вот мне запомнился вот этот вот звук. Әлбәттә, Вера Минкина өйдә бик яхшы әни, кайгыртучан әби булган. Тик аның тормышында театр аерым бер зур урынны били. У нас была такая традиция каждый вечер звонить ей, спрашивать, как дела. Вот. И один вечер она сказала, что-то у меня давление, пожалуйста, приедьте на всякий случай. У меня мама к ней приехала, она уже собирается уходить. Ее спрашивают, как, куда пошла? А в театре кто-то заболел, надо подменить. Она очень была предана театру и очень много отдала ей сил, и с удовольствием она это делала. Ул 60 ел гомерен халыкка, сәнгатькә багышлады. Камал театрының, юк, алай гына да түгел, татар халкының байлыгы иде. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Август айында Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге «Бәдән ни дәшә» дигән яңа проект башлап җибәрде. Аның кысаларында белгечләр төрле авыруларга медицина һәм психология күзлегеннән ачыклык кертә. Сезонлы йогышлы авырулардан ничек сакланырга дип аталган очрашуга Башкортстан сәламәтлек саклау министрлыгының штаттан тыш баш эпидемиологы, Республика клиник инфекция хастаханәсенең баш табибы Азат Мөхәммәтҗанов килде. Грипптан ничек сакланырга? Вакцина эшләтү чирдән саклыймы? Ни өчен берәүләр бик еш авырса, кемдер кыш айларын сәламәт уздыра? Шушы һәм башка сорауларга урындагы хәбәрчеләребез җавап табырга тырышты. Түбән ресурс торышының тамырлары нәрсәдә? Үз-үзеңне түбән бәяләү. Авыруларын дәвалауда иң зур хата тән өчен табиблар һәм җан өчен табиблар булу. Чөнки берсе икенчесеннән аерылгысыз дип язган Платон үзенең бер эшендә. Бөтендөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллегендә узган сезонлы йогышлы авырулардан ничек сакланырга дип аталган очрашуда да бу сүзләр берничә урында яңгырады. Медицина өлкәсендә күп еллык стажы булган табиб Азат Мөхәммәтҗанов йогышлы авырулардан саклануның иң ышанычлы ысулы дип вакцинация саналуын белдерде. Бүгенге көндә Башкортстанда без грипп авыруларына каршы чаралар үткәрә башладык. Беренче инде чара безнең халыкта вакцинация үткәрелүгә. Сезонлы йогышлы чирләрне санаганда без ОРВИ һәм гриппны гына күз уңында тота алмыйбыз билгеле. Таҗлы зәхмәт, коронавирусның да яңа төре турында сүз барды. Бүгенге көндә яңа перроу вирусы 10 илдә таралган. Балалар мәктәптә шире башлар, инде балалар әгәр дә класста 20% бала ширләсә, аларны уже дистанцион укырга җибәрергә кирәк. Аралаштыруларны кәметергә. Чарага татар оешмалары җитәкчеләре, табиблар, гомумән үз сәламәтлеген кайгыртучылар җыелды. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Резда Фахруллина психолог чыгышын җипләп, авырый башласам һәрчак ни өчен булай булды әле дип анализлыйм ди. Бәдән ни дәшә дигән проектның әлбәттә киләчәге зур дип уйлыйм, ул кирәк. Чарада катнашучыларның кайберләре халык медицинасына ныграк игътибар итүләрен ассызыклап уздылар. Үләннәр үзебезнең урман мәтрүшкәләре, кура җиләкләре һәм хәтта ширләгәндә дә мин күбрәк халык медицинасы яклы.
Очрашуда катнашучылар сәламәтлеккә медицина һәм психология ягыннан карау отышлы дигән фикердә. Төп спикер үзе дә моны җипләде. Үз телемдә сөйләргә туры килде. Безнең бит инде үз телебездә сөйләгәндә врачларның терминологияләре аерылырга мөмкин. Халык бик матур, безнең халык күп сораулар бирделәр. Мин бу очрашуларны канәгатьмен. Татар интеллигенциясын, табибларын берләштерүне һәм сәламәтлекне саклау буенча агарту эшләре алып баруны максат итеп куйган Бәдән Нидәшә проектын оештыручылар якын айларда невролог, акушер һәм башка белгечләр белән дә очрашуны гамәлгә куйганнар. Уфадан Гөлшат Сафина, Рузилә Имамов, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә татар бизәкләре дигән тур эшли. Родилась идея назвать это ожерельем. Вы знаете, как будто бы на ниточку истории нанизываешь один драгоценный камень, другой. Тапшыруыбыз ахырында тарихи кадр сәхифәсе. 2007 елның 22 апрелендә икенче халыкара 7 йолдыз татар җыры фестивале гөрләп узды да халык күңеленә кереп тарихка теркәлде. Төмәндә татар бизәкләре дигән тур эшли. Аның кысаларында борынгы татар йортлары көн күреше белән танышырга, авыл тарихын, гаилә серләрен белергә, уңган хуҗабикәдән ризык пешерү осталыгына өйрәнергә мөмкин. 5 сәгатьлек тур вакытында катнашучылар 3 урында була. Һәрберсенең үз тарихы. Тулырак безнең төмәндәге хезмәттәшләребез сюжетында. 5 сәгать. Нәкъ шул кадәр дәвам итә татар муенсасы дип аталган уникаль экскурсия. 1 ел элек Әлмира Гомәрова, Зөлиха Альшева һәм Нәлә Файзуллина Себердә яшәүче татарларның тарихын халыкка җиткерер өчен барлык белемнәрен бергә туплап проект ясарга уйлый. Идея пришла в результате большой исследовательской работы. Сначала истории своей семьи, потом истории своего района, ну и, конечно же, уже и вся Сибирь не осталась без внимания. 2022 елның 26 июнендә татар муенсасы проекты барлыкка килә. Айга бер тапкыр 3 хуҗабикә кунаклар өчен татар дөньясына ишек ача. Оештыручылар тур кунакларын халкыбызның мәдәнияте белән генә түгел, ата-бабаларыбызның көнкүреше белән дә таныштыра. Поскольку мы в своем туре рассказываем истории людей, истории населенных пунктов, родилась идея назвать это ожерельем. Вы знаете, как будто бы на ниточку истории нанизываешь один драгоценный камень, другой. Еще одна Гульнара Тур кысаларында беренче тукталыш Төмәннән 10 километр ераклыкта урнашкан Ембай авылы. Кунакларны музей фондларын саклаучы Нәйлә Файзуллина каршы ала. Я очень рада еще раз всех приветствовать на нашей Ембаевской теплой земле. Биредә борынгы таш мәчет, авыл тарихы һәм халкы, милли кием һәм самоварларның иң зур коллекциясе белән танышырга мөмкин. Пузатые самовары важные такие, они участники различных выставок. Этих девушек не знаю, Марзия. Гульнара. Авыл тарихы аша татар халкы белән танышып, кунаклар уникаль ретро йортка юл тота. Анда аларны хуҗабика Зөлиха Альшева кочаклап каршы ала. Татарларга хас булганча кунакларны чәй белән сыйлыйлар. Я хочу показать наших татар с самой лучшей стороны. Начиная со своего образа, да, чтобы они видели, что мы ничем не отличаемся от других людей, а может быть даже где-то мы лучше в чем-то, да? Зөлиха Альшева татарлар турында гаилә тарихы аша сөйли. Ул шәхси фотоларын күрсәтә, гаиләсендә саклаган уникаль тарихы булган әйберләрне тотып карарга да рөхсәт итә. Это самые запоминающиеся истории, когда ты через личные какие-то воспоминания рассказываешь об истории большой-большой Сибири и большой Тюменской области. Советлар Союзы чоры кабинеты татар мәдәниятенә багышланган бүлемә яулыклар коллекциясе. Зөлиха Альшеваның ретро йорты чын истәлек хәзинәсе. Это вот такой деревенский зурбалеш. Видите, он стоял в духовке больше 4 часов. Бәлеш, урама, балан пирогы. Әлмира Гомәрова кунаклары өчен татар халкының иң тәмле ризыкларын әзерли. У себя рассказываю именно о переселенцах, потому что по маминой линии 2 моих прадеда пришли из деревни Каменка и Новоабдулова. Это Казанская губерния до революции. Бер тапкыр булганнан соң кунаклар икенче һәм өченче тапкырда килә. Чөнки хуҗабикәләрнең бер тарихы да кабатланмый. Сөйләгәннәре татар халкына шиксез мәхәббәт җыры кебек кабул ителә. Я решила прийти еще раз, потому что мне захотелось снова окунуться в эту атмосферу.
И то, что я, возможно, не услышала в первый раз, услышала во второй, обратила внимание на другие детали. Катнашу өчен гаризалар иленең барлык почмакларыннан килгән арада, оештыручылар татар муенсасына Төмән өлкәсе татар авылларының тарихи сәйләннәре өстәлүнең дәвам итүе турында хыяллана. Диана Бикмуллина, Рөстәм Салтукиев, Татарлар, Төмән өлкәсе. Тарихи кадр сәхифәсендә вакыт агышын 21 елга чигереп, республика телевидениесының тарихындагы истәлекле вакыйгаларны барлыйбыз. Сүзебез нигездә милли республикалар арасында беренчеләрдән булып, Татарстанның дөнья медиа киңлегендә заманча итеп, татар һәм рус телләрендә тапшырулар күрсәтә торган ТНВ Спутник каналына багышлана. Хезмәттәшебез Рөстәм Нәбиуллин дәвам итәр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. ТНВ тәкъдим иткән 7 йылдыз халыкара татар җыры бәйрәме турында сөйли башлаган идек. 2007 елның 22 апрелендә Казанның Татнефть арена боз сарайының зур сәхнәсендә 2нче халыкара 7 йылдыз татар җыры фестивале гөрләп узды да халык күңеленә кереп тарихка теркәлде. Бу елда фестивальнең биографиясе бик киң иде. Башкортстаннан, Казакъстаннан, Финляндиядан, Скандинавия илләреннән һәм башка бик күп илләрдән элеккегеләр дә һәм яңа башкаручылар да бик теләп килделәр. Ә инде алып баручыларга килгәндә, элеккеге беренче фестивальне алып баручылар да һәм яңалары да булды. Алар шул кадәр күтәренке күңел белән рәхәтләнеп үзләренә бәйрәм ясап алып бардылар. Үзебезнең күренекле шагыйрьләребез, җырчыларыбыз да үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. 7 йылдыз үзенең җыр байрамын дәвам итә. Добрый вечер, дорогие друзья. Хөрмәтле тамашачыларыбыз. Менә 7 йылдыз фестивале татар халкының никадәр талантлы, бердәм булуын бөтен дөньяга танытты. Туган илләреннән ерак-еракларда яшәсәләр дә, татарларыбыз үзләренең мәдәниятләрен, традицияларын сакларга тырышуларын күрсәттеләр. Татарстанга менә шулай күтәренке күңел белән җыелдылар һәм мәңге онытылмаслык истәлекләр белән таралыштылар. Хөрмәтле тамашачылар, менә фестивальнең 2нче бәйрәмендә булган күренешләр шул кадәр күп, аларның мөмкин кадәр күбрәк күрсәтергә тырышудан, бәлкем тагын дәвам иттеребез. Бу турыда аерым сөйләшәбез. Тапшыруыбызны Фәнис Яруллин сүзләре белән төгәллибез. Үз телеңне белмисең икән, аның мәдәниятен, аның рухи байлыгын үзләштерә алмыйсың ди ул. Ана телебезне белик, аралашык, исән сау булыгыз.